Кызыл зона табибларына хөрмәт йөзеннән бүләк. Үзбәкләрнең милли мәдәни автономиясе медицина хезмәткәрләренә күңелле сюрприз ясады. Милли рецептлар буенча пешерелгән пылау белән сыйладылар. Мәҗлестән әзерләнгән тәмле репортажны сезгә дә тәкъдим итәбез. Это специальная приправа, тоже с Узбекистана, для плова вот это. Зыра, нут тәмләткечләре сәп 20 минут кайнатканнан соң, телне йотарлык хуш исле тәмле пылау пешеп тә чыкты. Үзбәкләр автономиясе активистлары милли ризыкны үзләренең рецепты буенча әзерли. Барлык таләпләрне дә төгәл үтиләр. Кызыл зонада кешеләр сәламәтлеге хакына тәүлек буена алны-ялны белми эшләгән табибларны чын күңелдән сыйларга булганнар. Хотим вот немножко и поблагодарить. Олы жанлы табибларга шулай итеп рәхмәтебезне җиткерергә ниятләдек. Кызыл зонада эшләүчеләргә бик авыр, тәмле пылау белән сыйлап, күңелләрен күреп, беразга булса да рухи ялда бүләк итәрбез дидек. Оста пылауны ачык учакта шугын казанда пешерде. Студентлар да булышты. Кайнар пылауны савытларга бүлделәр. Инфекция хастаханәсенә керттеләр. Один из примеров, то, что наша диаспора... Татарстанда яшәүче төрле диаспора вәкилләре мондый чараларны актив оештыра. Яз көнендә шундый акцияләр узды. Коммерцияле булмаган оешмалар республиканың күп кенә шәһәрләрендә, Әлмәттә, Бөгелмәдә, Чаллыда, Түбән Камада хәйрия чараларында катнаштылар. Шулай ук авыр минутларда табибларга ярдәм иттеләр. Как мы думали, эта напасть пришла не... Без ковид афәтеннән тиз котылырбыз дип уйлаган идек. Тик йогыш чигенми. Көн сайын кызыл зонада алгы сафта эшләүчеләргә рәхмәтне төрле формада җиткерәбез. Табибларга да бик кыен. Алар гел авыр постта эшләүләрен дәвам итәләр. Йогышлы авырулар хастаханәсенә барлыгы 500-дән артык порция пылау тапшырдылар. Үзбәкләрнең милли мәдәни автономиясе табибларга киләчәктә дә булышуын дәвам итәргә ниятли. Фанис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.